Монда шулай гадәткә кергән. Килгән хөрмәтле кунакларны авылның төп мәчете янында шәк-шәк белән каршы алалар. Республика мөселманнарының дини назарәте рәисе Мансур хәзрәт Хайбулов кыска гына вакыт аралыгында семберләрне әлеге мәчет төзелеше турында гына түгел, авыл тарихы, андагы дини тормыш хакында да тәсвирләп сөйләде. Әле күптән түгел генә салынган әлеге мәчет диварына изге Болгар җиреннән кайтарылган берничә кабер ташы да куелган. Бу мәчетнең төзелеше дә шул Болгар җирлегендәге мәчетнең копиясын булдыру. Төрле фотолардан ничек элеккеге менә сүрә аңлатуларга күрә, архивный данныйларга күрә нинди элементлар сакланган, шул элементларны шул мәчеттә саклап төзергә дигән муфти хәзрәтнең тәкъдиме. Рәсми мәгълүматлар буенча Шыгырданда 14нче гасыр азагында нигез салына. Биредә 19нчы гасыр уртасында 376 хуҗалык булып, 2276 кеше гомер итсә, бүген Шыгырданда 1950 хуҗалыкта 5633 кеше яши. Шунсы сөендерә, авылда сабыйлар туу ел сайын арта бара. Шуңа күрә дә авылда 2 мәктәп, 2 балалар бакчасы эшләп тора. Бу көннәрдә беренче мәктәпкә тагын 120 балага исәпләнгән яңкырма төзеп куйганнар. Бүген аның янәшәсендә генә заманча спорт җиһазлары куелган, балалар мәйданчыгы, стадион эшләнеп ята. Ягыл итү зонасы һәм балалар мәйданчыгы өчен республика бюджетыннан 5 миллион сум акча бирелгән. Гаҗәеп зур, гаҗәеп үрнәк авыл, бөтен дөньяга татарны үрнәк авыл бу. 6000 кеше торган кеше и бер генә дә барсы да төзек өйләр, төзек йортлар күренеп тора. Булдыклы кешеләр яшиләр. Авылда заманча биналар салу, яңа производство ширкәтләре, хәләл кибетләр, кафелар ачу белән бергә яңа мәчетләр төзүдә җайга салынган. Менә бу авылның яңа йортлар салып чыккан яшь гаиләләр яшәүче ягында урнашкан Мөслимә мәчет комплексы. Әлеге мәчет агачтан, нәкъ менә борынгы татар авылларындагы мәчетләр проекты буенча салынган. Менә бу мәчетне төзүче плотникларның олысына 25 яшь. Шундый яшь җегетләр рәнгәннәр, эш тәртибен, Аллага шөкер. И без уйлаган идек, аларга страховка тигән лисалар ясарга ни диеп. Менә хутчаныгыз, хутчанмагыз, бернинди лисасыз ясадылар бак шул мәчетне. Күпләребезгә мәгълүм Шыгырдан халкы элек-электән мал-туар тоту, үй җитештереп хәләл ризыклар әзерләп сату белән кәсеп иткән. Эшмәкәрләрнең саны да ел саен артып тора. Мисал өчен узган ел 151 кеше исәптә булса, быел тагын 37 физик зат теркәлгән. Безнең эшмәкәрләр инде төрле яктан эшләр, 82 фермерское хозяйство, алар инде җир эше белән эшләр, терлекчелек белән асылмыш күбрәк эшләр. Шун бар ниләр, цехлар, аквариум үстерүгә, балыкчылык үстерү буенча аквариум бар. Үзебезнең биотход заводы бар. Бик әйбәт булып чыкты. 11 үзебездә убойный пункт эшләп килә, шәкер Аллага. Аннан инде терлекчелек фирмалары кеннән-кен арта бара. Үткән елны 3 фирма эксплуатациягә тапшырылды. Менә быел тагын 2 фирма төзелеп килә. Бар тимер-тимер белән эшләүче җегетләребез. Шунсы игътибарга лаек Шыгырданлылар башкалардан аермалы буларак алып сату белән генә түгел, үз хуҗалыкларында әзерләп продукция җитештерәләр. Үзләре ат, сыер асрый, кырда терлек ашату өчен игенен игә, печәнен үстерә. Үзләре үк терлек итен эшкәртеп, аны сатуга чыгара. Данный момент безнең 135 башында, 35 баш тай үзебездә кымнаганнар. Безнең переработка истәенде үзебез монда ашатабыз, үтситәбез, ескап менеп сөябез, үзебезнең магазиннар, аны магазиннарда сатабыз. Әмнә монсы Илдар Халитов белән Марат Шамбазов оештырган Экопродукт ширкәте. Алар 2013 елдан бирле сыер сөтен эшкәртү белән шөгыльләнәләр. Алар аша көненә 100 тонна авыл сөте уза. Сөтне тирә күрше төбәкләрдән дә җыялар. Күп халыкны эш белән тәэмин итәләр алар. Шунда эшләүче егетләр карап торырга төрле өлкәләр белән эш итәләр икән. Сөтнең кызык өчен сарган идем. Ничә күпме бәядән сатып алалар? 24 сум килограммы сөтне сатып алалар. Ул бик зур бәя. Авылдагы сөт җитештерүчеләр өчен бик зур бәя дип уйлыйм. Көне буе авылның төрледән-төрле предприятиеләрендә булып чыкканнан соң сембер кунаклары авыл эшмәкәрләре белән түгәрәк стәл янына сөйләшүгә җыелдылар. Монда да сүз башлыча шәхси эшеңне ачып җибәрү, хәләл ризык җитештерү, фермер хуҗалыкларын һәм гаилә фермаларын оештыру эшчәнлеге турында барды. Авыл башлыгы Мансур Валитов белдергәнчә, авылда үз эшен оештырып, ел саен яңа эш урыннары булдыручылар байтак. Димәк, шәхси эшеңне башларга шартлар тудырылган, мөмкинлекләр дә җитәрлек. Чуашстанның Шыгырдан авылыннан Рамис Сафин, татарлар.